Татар хатын кызын башта ишетәсең, аннан соң гына күрәсең дип юкка гына әйтмәгәннәр. Шулпы тавышы, асыл ташлар һәм күзне камаштырырдай затлы тукымалар. Бу гүзәллек мода тарихчыларын җәлеп итә. Рәхмәт. Менә бу атнада танылган мода белгече Александр Васильев та Казанда. Милли костюмнарыбыз белән кызыксына. Татар үрнәкләре белән дөнья подиумнарын баетмакчы бугай. Замана дизайнерлар эшләнмәләре татар костюмнары белән якында тормый ди. Вы не путайте мировую моду, которая сейчас очень нища по образам, и богатый татарский костюм. Ведь ваша задача какая в Татарстане? Сохранить вашу традицию. Мондый милли байлыкны саклап калырга тырышыгыз ди мода белгече. Без саклап кына калмыйбыз, аны заманчалаштырып киләчәк буынга да җиткерәбез әле. Үрнәкне республика җитәкчелеге үзе күрсәтә. Менә Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов 2018 елда рәсми чарада мондый костюмнан булса, менә 2020 елда. На это нацелены наши республиканские программы и национальные проекты. Татар зыялылары 20 гасыр башында кигән костюмнан Рөстәм Миңнеханов күп рәсми чараларда чыгыш ясый. Аңа янында эшләүчеләр дә иярде булса кирәк. Әсгать Сәфәров та шундый костюмнан шаукым башкаларга да күчте. Менә яшьләр эшләре министры Дамир Фәттахов, Актаныш башлыгы Энгел Фәттахов, Наталья Фишман, Ләйлә Фазлыева, Мәдәният министры Ирада Аюпова, хәтта Акбарс хоккей командасы егетләре дә хәзер менә шундый теккә һәм шул ук вакытта милли. Мондый киемнәрдә команда КХЛ матчларына килә һәм рәсми чараларда катнаша. Безгә бу образ, бу костюмнар, бик ошый. Алар милли, матур. Бу Татарстан өчен горурлык. Республика безне яратабыз. Это под джинсы. Шундый 70 комплектны аларга Казан бутикларының берсендә тегәләр. Шулай туры килде ки, без килгәндә монда Акбарс хоккей клубы менеджеры да татар костюмы белән кызыксынып килгән иде. Во-первых, мы первый раз увидели такой костюм на нашем президенте. Без мондый костюмны беренче тапкыр президент үстендә күрдек. Бик матур, колоритлы, мөселманча, бик ошаттык. Баш тренер белән үзебезгә дә заказ ясады. Шундыйлардан бер гасыр элек татар зыялылары йөргән. Впервые эти костюмы появились в конце 19 века. Мондый костюмнар 19 гасыр ахырында барлыкка килеп, 20 гасыр башында бик популяр була. Аларны татарлар да, башкортлар да кигән. Ул хәрби кителгә ошаган, әмма аннан аермалы буларак мондый костюмның якасы биек түгел, 2-2,5 см гына. Татар аңнары уянамы, миллилек модага керәме, соңгы арада мондый костюмнарга ихтыяҗ бермә-бер арткан. Безгә керәләр, кызыксыналар, чөнки андый костюмнан республика җитәкчелеге, Акбарс командасы йөри. Он очень хорошо подойдет сходить в театр, в татарский театр. Идеальное решение. Камал театрында да тамашачының миллилеккә йөз тотуын тойганнар. Калфак яки киеп килә ул. Ниндидер бер элементы, яки галстук аның милли, яки аяк киеме шиюле. Ниндидер модада дип әйтер идем, һәм шул ук вакытта кешеләрнең кызыксынуы. Это то, о чем надо знать, чем надо интересоваться. Татарстанның танылган модельер һәм дизайнеры Луиза Скипина инде 10 елга якын җырчыларны, тулы бер ансамбльләрне һәм туй кызларын милли күлмәкләргә киендерә. Можно такого трансформации создать как раз-таки национальный. Европа стилендәге күлмәккә татар изүен генә өстәсәң дә милли образ килеп чыга. Нашу изю можно носить как и в повседневной жизни. Безнең татар изүен классик күлмәк белән дә киеп була. Татар мәдәнияте белән бәйле чарамы ул, чит илгә барасыңмы, мондый образдан син үзеңнең татар икәнеңне белгертәсең. Моның чыннан да шулай булуына Казанның иске татар бистәсе кибетләренең берсенә кереп инандык. Монда җаның теләгән милли аксессуарлар, паспорт һәм күзлек өчен тышлыкларга кадәр татар бизәкле. Бигрәк матур, аны кайда киеп барырга ярый? Шуңа күрә мондый матурлыкка тап булсагыз, алыгыз һәм ышаныгыз, бу модада. Әгәр дә теләгең булса, һәр төрле заманча образга да милли төсмерләр өстәргә мөмкин. Моның өчен күп тә кирәкми. Сумканы менә шушындый татар бизәклесенә алыштырга, ә инде гади кара туфли урынына чүәкләр кияргә. Айгөл Бәдретдинова, Алмаз Зиядинов, Яңа гасыр каналы.